Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле авылдашлар, хөрмәтле якташлар, кайткан кунаклар. Менә безнең матур бер традициягә әйләнде. Ел саен без шушы яңа ел башында авылыбызга бер хәзрәтне чакырып, вагаз бәйрәме, вагаз кичәсе үткәрәбез. Инде менә быел да шушындый кичәне үткәрү теләге, нияте бар иде. Аллаһка мең шөкер, менә ул ният тормышка ашты. Бүген бездә кунакта, инде ул хәзрәтне безнең күптәннән чакырасы килгән иде, бүген ниһаять менә ул безгә килеп җитте. Казан шәһәренең Вахитов һәм Идел буе районнары имам-мөхтәсибе, Габдрәхим Утыз Имәни исемендәге Алтан мәчетенең имам-хатыйбы Йосыф хәзрәт Дәүләтшин. Инде игътибар белән барыбыз да тыңлап утырыйк, килгәнегез өчен сезгә дә Аллаһының рәхмәте булсын. Хәзер сүзне бирәбез Йосыф хәзрәткә. Хәзрәт, рәхим итегез. Рәхмәт. Бисмилләһ, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ. Барчаларыбызны да юктан бар кылып, безне үзенең күпме генә санасак та, санап бетерә алмаслык сый-хөрмәтләрендә, киң-киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау һәм олуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң хәерле үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан догаларыбыз, Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын, хөрмәтле әтиләр, әниләр, мөселман, мөслимә кардәшләрем. Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Һәрберегезгә Аллаһ Тәгаләнең чиксез сәламнәре, аның рәхмәт һәм бәрәкәтләре булсын. Раббым шушы җыелуларыбызны һәрберебез өчен дә файдалы, хәерле җыелулардан кылсын. Инде Татарда әйткәндәй, җиде эшне җиде якка куеп, шушында килгәнегез өчен Аллаһ Тәгалә һәрберегезгә дә үзенең рәхмәтләрен насыйп итсен. Һәм шулай ук инде пәйгамбәребез кешеләргә рәхмәтле була белмәгән, Аллаһка да рәхмәтле була белмәс диде. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте яусын дип дога кыламын. Безне инде шушында чакырган кардәшләребезгә, Илнар туган, сезгә Аллаһның рәхмәте яусын. Аллаһның рәхмәте яусын инде шушындагы хәзрәтләргә, шушы мәдәният йортына безгә шушындый мөмкинлекләр биргәннәр өчен һәм инде сезгә дә. Миңа да Аллаһның рәхмәте яусын инде килгән өчен. Әлхәмдүлилләһ, җәмәгать, мин инде гадәттә үзем турында сөйләргә яратмыйм, Аллаһ турында сөйләргә яратам, аның дине турында, ләкин гадәттә беренче мәртәбә килгәч, бераз гына шулай үзем белән таныштырып китәм. Мин инде үзем Казан мулласы булып килсәм дә, әле үзем Казан егете түгел, Сарман егете. Аллаһ Тәгалә насыйп итте инде, менә шул Сарман җирлегендә дөньяга килеп, шунда әти-әни назында үсеп, 15 яшьтә Аллаһ Тәгалә җибәрде мәдрәсәгә. Һәм инде менә шул мәдрәсәдә укып, аннары соң инде әзрәк хәзрәт булып эшләп, аннан гыйлем җитми икән дип, яңадан мәдрәсәгә китеп, шулай мәдрәсәләр, башкалары укулар тәмамланганнан соң, яңадан кайтып, 5 ел Аллаһ Тәгалә насыйп итте Сарманда имам-мөхтәсиб булып эшләргә. 20 яшьтән 25 яшькә кадәр инде. Аннары соң Кол Шәриф мәчете ачылгач, Рамил хәзрәтне Түбән Камадан алып Казанга җибәрделәр бит инде. Аның урынына мине приказ килеп төште инде. Җибәрделәр Түбән Камага инде. Һәм менә Түбән Камада башта барасы килмәгән иде, чөнки барыбер бер җиргә тамыр җәйгәч, Анда инде дусларың, бабайлар, әбиләр, дуслашып беткәч, ничектер бер кая да барасы килми. Хәзер бит инде аны зона комфорта дип тә әйтәләр, шулай бит? Үзеңә шушы бер комфортны төзегәч, аның бит бары табибы да бар, врачы да, машинаңы ясарга механигы да бар. Җайлашып бетәсең, балаларга бакчасы, мәктәбе бар. Ләкин инде Аллаһ Тәгаләнең ризыгы китерде Түбән Камага, әмма беркайчан да үкенмәдем. Аллаһы Тәгалә 12 елда Түбән Камада шундый яхшы кешеләрне күрергә, танышырга, дуслашырга насыйп итте. Кайвакыт хәтта уйлый идем, Түбән Камага килмәгән булсам, бу кадәр яхшы кешеләрне Белми дә, күрми дә үлеп китәен дип шулай уйлап та куя идем. Һәм инде Аллаһ Тәгалә анда эшләргә насыйп иткәннән соң күпмедер, аннан соң инде Казанга китерде. Менә, әлхәмдүлилләһ, ничә 6 елга якынмы Кабан арты мәчетендә имам булып, шунда инде Идел буе Вахитов районында мөхтәсиб булып, узган елны җәй аенда яңа мәчет ачылды Казанда. Һәм менә шунда күчерделәр инде. Шунда күчерделәр. Ничектер, һәркемнең язмыш үзенекедер инде, бер кашанда мине шунда җибәрегез әле, мине шундый кеше итегез әле дип әйткән булмады. Якадан алдылар да, тегендә күчерделәр, монда күчерделәр. Болай обижать итмиләр инде, Аллага шөкер. Әйе, начар җиргә күчермиләр һәм бүгенге көндә дә мәчетебез Казанның иң матур мәчетләренең берсе инде, иң матуры дип әйтмим. Әйе, иң матур мәчетләрнең берсе, Аллага шөкер, җомгада 1000нән артык кеше сыя мәчетебезгә. Бик матур мәхәллә, шундый бабайлар бик күркәм, әбиләр бик күркәм, яшьләр. Менә матур итеп шунда оешып киләбез инде. Әле кичә генә мәҗлесебез булды, шул мәҗлестә бераз гына елга йомгаклар ясадык һәм инде киләсе елга да бераз хыяллар белән шулай бүлештек мәхәллә белән. Ләкин шунысы сөендерә, менә ничектер мәчетне мәхәллә ярата, бөтенесе хезмәт итә, берсе килеп карын чистарта, берсе килеп газонын кисә, хәтта мин андый нәрсә көтмәгән идем дә. Гадәттә бит инде муллалар йөри. Әйдәгез әле, тегене ярдәм итегез әле, моны ярдәм итегез әле дип, ләкин менә бу ничектер шундый бәрәкәтле мәхәллә булды. Аллаһның рәхмәте, хәтта кар быел бит инде Аллаһ Тәгалә субханалла карны бирде. Хәтта үзебезнең мәхәллә кешеләре тракторлар алып, менә хәзрәт дога кылган идем, мәчет өчен бәләкәй трактор бир әле, Раббым дип, ул теге Барсик дип әйтәләрме әле. Аллаһның рәхмәте, китереп куйды тракторында. Үзе ястүдән соң килә, ул инде үзе тракторист түгел, учредитель, үзенең техникалары белән, ләкин трактористлар кигән наушникларны киеп куя, тавыш әзрәк булсын дип, кереп утыра да, хәзрәт, миңа бу иртәнге намазга кадәр җитә бугай дип, әкрен генә үзе трактор белән карны чыгарып бетереп бара. Менә бу инде кешеләрнең ничектер дингә, кешеләрнең мәчеткә хезмәт итүләре, менә шул кадәр мәчетне ярату, мәчеткә хезмәт итүдән ләззәт алуны күрсәтә. Менә бу безне бик нык сөендерә инде. Бик нык сөендерә. Ничек сахабәләр заманында үз куллары белән мәчет төзегәннәр, үз куллары белән шунда шәмнәрне китереп яндырып куйганнар, элек электричество булмаган бит инде. Менә әкрен генә иншалла шундый кешеләребез кайта. Шуңа күрә шатланып, сөенеп безгә инде муллаларга эшлисе генә кала инде. Аллага шөкер, менә шулай районнарга чакыралар. Алай пәйгамбәребезне Таифтан таш атып куган кебек кумыйлар, каршы алалар, ашаталар, эчертәләр, ну, эшләтәләр дә инде. Кукмарага килсәң, бер вагаз гына сөйләп булмый, берничә җиргә барырга туры килә. Ләкин, әлхәмдүлилләһ, халыкның дингә сусавы, халыкның дингә тартылуы ул бүген сизелеп тора. Сизелеп тора, күренеп тора. Бу инде безнең өчен зур шатлык булып тора. Хәтта Актанышка баргачмы, шулай көлеп кенә әйткән идем, менә әйтәм, без кем инде, ахыр заманның бер надан муллалары киләбез, безне каршы алалар, әле әби кычытканга төреп тавыгын җибәрә каядыр бер авылда, ялып та куясың, пәйгамбәребезне искә аласың. Ничек Таифка баргач, Әбу Бәкр белән беләбез бит инде, таш атып кудылар. Шулай бит, дошман күрделәр. Ә безнең кебек гади бер надан кешеләрне, әйтәм, шундый зурлап каршы аласыз дигәч, Актанышта бер абзый торды да әйтә, хәзрәт, әйт кенә, таш атып та куабыз, ди. Нәрсә әйтсәң, шуны эшлибез, ди. Әйе, әйтәм, яра, ансы кирәкми инде, дидем. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, бигрәк тә Кукмара, ул бит инде үзенең эш сөючәнлеге белән, үзенең булганлыгы белән, тырышлыгы белән инде ул дан казана. Мин аны кая барсам да, шулай башка регионнарда да йөрергә туры килә. Әйтәм, әле бүген ачуланмагыз, Оренбурга барсам да, Уфага барсам да әйтәм, әйтәм, минем әле бүген Кукмара кебек, җен кебек эш сөючән район күргәнем юк әле, әйтәм. Чөнки ул инде авылдагы йортларның да, өйләрнең дә, урамнарның да булганлыгы шуннан күренә инде. Шулай бит. Шуңа күрә Аллаһ Районыгызга, авылыгызга бәрәкәт бирсен. Иншалла, киләчәктә тагын да Аллаһка шөкер итеп яшәргә насыйп итсен. Әлбәттә инде артык сезгә акыл сатырга, акыл өйрәтергә килмәдем, барыгыз да акыллы, шулай бит инде. Ләкин кайбер без белгән, без аңлый торган нәрсәләрне искә төшерергә генә килдем. Менә Алланың рәхмәте, җыелыштык, шулай бит инде, һәрберебез дә, ничек әйтергә, үз аякларыбыз белән килдек. Шулай бит, һәрберебез дә үз кулларыбыз белән калак тотып ризыкларыбызны ашыйбыз, күзләребез белән күрәбез, колакларыбыз белән ишетәбез. Менә кайвакыт бераз гына зарланырга да яратабыз инде, тегесе җитми, монсы җитми дибез, уфтанабыз. Ләкин күп вакытта менә шушы безнең өчен гади булып тыелган, тоелган шушы нигъмәтләрнең дә кайвакыт никадәр зур байлык икәнен онытабыз. Менә кемдер үз аягы белән йөри алмый, ә син аягың белән йөрисең, кая телисең барасың. Кемдер үз күзе белән күрә алмый, ә син күрәсең, ишетәсең. Кочаклар өчен балаң, оныгың бар, кырыңда хатының, ирең бар, ашарга ризыгың бар. Әлхәмдүлилләһ, чыннан да Аллаһның зур нигъмәтләре һәм менә шушы саулык нигъмәтеннән безнең темага кереп китәсем килә. Аллаһы Тәгалә, субханалла, менә кайсыбызга анда 30 яшь, 40, 50, 70-тән өстен кешеләр бардыр, шулай бит, 80-дә бардыр. Шуңа күрә ничә еллар шушы кадерле аяк-кулларыбыз безгә хезмәт итәләр. Ничә еллар күзләребез күрә, колакларыбыз ишетә. Аллага шөкер, минемчә, әле берегезгә дә почта ящигына счет килгәне юктыр. Шулаймы? Күкләрдән фәрештә почтальонга биреп калдырганы юктыр. Карале, анда Мисхат 72 ел яши инде. Әйдә, шушы 72 ел йөрткән аяклары өчен түләсен әле акча дип килгәне юктыр бит берегезгә дә. Әйе, газга килә, беләм. Электрга килә, беләм. Су килсә, суына да килә. Шәһәр җирендә лифт өчен дә түлибез, баскычтан менәсе килми. Кеше үзенең бер-берсенә биргән хезмәтенең хакын куя белә. Монда дәүләт кенә түгел, без үзебез дә куябыз хакны. Ләкин Аллаһы Тәгалә безгә менә шушы чиксез нигъмәтләрен биреп тә, еллар буе безгә тәнебезне, аяк-кулларыбызны, ашказаныбызны, бавырыбыз, бөерләребез, шулай бит инде хезмәт иттереп тә, әле бер тапкыр да счет биргәне юк. Менә әле Илшат дус белән Барып килдек бер хәзрәткә, яшь хәзрәт, Рәдиф хәзрәт беләдер инде аны, ул башка районда. Менә шушы бөерләре отказ биргәч, ул инде сөйләде, ничек итеп алар нинди поселок әле монда йөриләр гемодиализга. Шәмәрдәнгә йөргәнен сөйли. Әйе, атнага ничә көн бара, ничә сәгать шунда ята. Ул бит инде җәмәгать бер әгъза. Менә шушы тәнеңдәге бер кечкенә генә әгъза, без аның кая икәнен дә белмибез күбебез. Ул бөер дип атала. Шушы бөер үз эшен эшләүдән туктаган. Менә Аллаһның бер сынавы булган. Әйе. Бетте, кешенең бөтен тормышы үзгәрә. Эш урыны да үзгәрә, аның яшәү рәвеше дә үзгәрә, аның хыяллары үзгәрә. Ни өчен? Чөнки ул бәйләнгән. Ярый әле дәүләткә рәхмәт, шундый мөмкинлек тудыра. Казанга йөрисе юк. Ә ул Казанга, Чаллыга, башка җиргә йөрисе булса, ул бит инде менә җәмәгать бер генә әгъза. Шулай бит. Аның кырында кан чистартучы бавырың бар. Аның кырында һава сулаучы өстәрәк үпкәң бар. Соңгы пандемия вакытларында үпкәнең дә кая икәнен белә башладык. Шулаймы? Гомергә үпкәнең нәрсә икәнен белмәгән кешеләр ничек безнең Казанда абзый сөйли, ничә гостиницасы бар. Рестораннары бар, хәзрәт, ди, менә ун көн, ди, теге өстәге тишеккә карап яттым, ди, ИВЛда. Теге тишектәге һава гына керсен дип дога кылып яттым, ди. Бүтән бер нәрсә кирәкми икән, ди. Тегендә гостиницалар да кирәкми, ди, рестораннар да кирәкми, ди, счеттагы акчаларның да бер файдасы юк икән, ди. Менә ун көн, ди, күземне алмыйча яттым, менә шул догамы кылып, ди, шул тишектән һава гына керсен дип, ди. Алланың рәхмәте, күкрәк киереп, рәхәтләнеп сулау да нинди зур нигъмәт икән, шулай бит? Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә Тәбәрәк сүрәсендә нәрсә ди? Кул хуаллази, күп әбиләребез Тәбәрәк сүрәсен беләдер иншалла. йоклар алдыннан укыйлардыр. Кул һуәлләзи әншәәкум. Аллаһ Тәгалә әйтә, әйт ди, кешеләргә ди, сөйлә менә моны ди. Аллаһ Тәгалә ди сезне юктан бар кылды. Без булмас идек. Әгәр дә Аллаһ безне юктан бар кылмаса. Ва җәалә ләкумус сәм'а вәл әбсара вәл әфидә. Һәм сезгә ди Аллаһ Тәгалә ишетү өчен колак бирде, күрү өчен күз бирде һәм йөрәк бирде ди. Йөрәк ул инде акыл дип тә килә кайбер тәфсирләрдә. Менә шушы Аллаһы Тәгалә безнең тәнебездә булган өч кенә әгъзаны, өч безнең сәләтебез инде ул, мөмкинлегебез атады, ягъни колакларыгыз ишетә диде, күзләрегез күрә диде, йөрәкләрегез тибә, акылыгыз бар. Менә өч, өч дип килә инде, шулай бит? Һәм ахырдан нәрсә дип әйтте безгә? Калилән мә тәшкурун ди. И как мало вы меня благодарите ди. Сез ди шулкадәр аз шөкер итәсез ди. Шулкадәр рәхмәтегезне аз әйтәсез ди. Моны кем әйтә? Моны безгә әйтә шушы безгә сервисны, шушы ишетү, күрү, уйлау нигъмәтен биргән хуҗа Аллаһы Тәгалә безнең шөкерләребезгә карый да әйтә, и бигрәк әз сезнең шөкерегез ди. Менә шуңа күрә җәмәгать тормышта әз генә уйласаң, сөбханалла, менә шушы булган кулың, аягың, күзең, ишетүең дә нинди зур байлык, нинди зур нигъмәт икәнен аңлыйсың. Шулай бит? Ләкин беләбез, Аллаһы Тәгалә беркайчан да счет та, беркайчан да безгә моның өчен сорап җибәрми. Шулай бит? Ләкин әгәр дә дини китапларыбызны укып карасак, урысча әйтәм инде, оказывается, йөри торган аягың өчен дә, эшли торган кулың, күрә торган күзең өчен дә түләргә кирәк икән. Һәм ничек сиңа ипи пешерүче ипиен биреп, син ул ипине алып түләмичә китсәң, син кем буласың? Син буласың залим. Залим несправедливый була. Гаделсез буласың. Ни өчен? Чөнки ул ипинең хакы бар. Умартачы чиләнеп, шул умарталарын карап, күпме көч түгеп бал алганнан соң, син аның балын алып түләмичә китсәң, син гаделсез. Шуңа күрә бу урлау, талау, башкасы була. Моның өчен җәза куелган дәүләттә дә, шулай бит? Менә шуның кебек Аллаһы Тәгалә безгә нәрсә ди пәйгамбәребез аша? Аякның да, кулның да, күзнең дә, колакның да бәясе бар ди. Һәм аның өчен кирәк түләргә ди. За все надо нәрсә? Платить, җәмәгать. За все надо платить. Шуңа күрә бу гаделлек. Ә ничек түләргә? Ай саен Аллаһ Тәгалә счет җибәрми. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Мин э, теләмим сез мине ашатуыгызны ди. Мине ашатмагыз, миңа кирәкми ди бер әйберегез дә. Ләкин түләргә кирәк. Ничек түләргә? Әйдәгез менә шушы әйберне карап китик. Сөекле пәйгамбәребезнең яраткан бер сахабәсе Абу Хурайра. Ул безгә иң күп пәйгамбәрнең әйткән сүзләрен, хәдисләрен тапшырды. Абу Хурайра әйтә, шулай бер вакыт сөекле пәйгамбәребез безне җыеп шундый сүз әйтте ди. Кешенең ди гәүдәсендә, тәнендә булган һәрбер буын, буын беләбез шулай бит, һәрбер буынның ди садакасын бирергә кирәк ди. Каждый человек обязан ди һәрбер буын өчен садакасын бирергә ди. Менә бу хадис нәрсәне аңлата? Икенче бер хадистә, кем ул хадисне белә? Бишле куям әйтсәгез. Ничә буын дип әйтте кешенең тәнендә пәйгамбәребез? Ә? 360 дидеме? Әйе. 360лап буын диде. Бу җәмәгать буыннар. Менә бармакның буыннары бар. Шулай бит. Кулыбыз бөгелә, буыннарың эшләмәсә нәрсә? Э, булмый. Тәнең сиңа аягың да, кулың да сиңа хезмәт итә алмый. Муеның да борыла алмый. Шуңа күрә пәйгамбәребез менә шушы 360 буын диде, монда алай әйтмәде. Ләкин һәр буынның садакасын бирергә кирәк диде һәм өстәп әйтте, кулле яум, һәр көнне диде. Димәк, һәр көнне һәрбер кеше аңа хезмәт иткән һәрбер буынның садакасын бирергә тиеш. Тиеш. Менә синең бу бармагың эшлиме? Монда ничә буын? Һәрберсенең садакасын бирәсең. Кичә биргән бүгенгә бармый. Бүген биргән иртәгәгә бармый. Атна буе бирдем инде, шимбә, якшәмбе бирмим. Юк, көн саен бирергә тиеш. Чөнки Аллаһы Тәгалә атна буе күзләрен күрде. Шимбә, якшәмбе ял. Күзеңне сүндереп куямы? Юк. Яңа ел, 9 көн ял. Күзләрең эшләми башлады, бавырың кан чистартмый башлады, бөерең эшкәртми башлады, ашказаның эшләми башлады. Туктыймы? Ну, кемнекедер туктый. Яңа елда туктый, бик күп кешенең йөрәге туктый. Без Нижнекамскида мәетханә төзедек. Мәетләрне юабыз. Безнең беренче 10 көнне бум. Без кая безнең бабайлар җитешә алмыйлар юып-юып. Күрәсең, әйбәт каршы алалар инде. Иң күп үлем Яңа елдан соң. Моргларда иң күп ни, завал Яңа елдан соң. Ну, менә шундый бәйрәм инде, нишлисең. Ярар. Аллаһы Тәгалә бит сүндерми. Күзне дә, бавырны да, бөерне дә, буыннарны да туктатмый. Менә буының туктап калды, дүшәмбе 8-дән башлый, эшли. Юк, бөтенесе эшли. Шуңа күрә пәйгамбәребез нәрсә диде? Һәрбер буыныңның садакасын син бирергә тиеш, тиеш. Һәм көн саен диде. Ләкин ничек бирергә? Һәрбер буынны санап акча бирергәме? Әгәр дә алай кирәк булса, Горгаз җибәргән счетны Аллаһ та җибәрер иде. Татэнерго җибәргән счетны ул да җибәрер иде, ләкин юк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Нинди садака? Бер кеше атына менә алмый интегә. Мәсәлән, олыгайганрак кеше. Син шуны менгерешсәң, бу садака булыр ди. Бер кеше әйберсен куя алмый, багажы зур. Мәсәлән, бүген инде әйдәгез, аттан кайттык машинага. Мәсәлән, бер әби машинага утыра алмый, автобуска менә алмый, трамвайга менә алмый. Килдәген әбине, бабайны трамвайга менгереш. Садакамы? Садака. Әйберсен күтәреш садакамы? Садака. Шулай бит инде. Кибеттән чыгып килә әби, авыл әбисе мәсәлән, син беләсең, ул бераз гына ерактанрак тора. Әби, әйдә кайтарып куям. Садакамы? Садака. Шулай бит. Шуңа күрә әйберсен күтәрешәсеңме, үзенме диде. Вәл калимату тайиба. Пәйгамбәребез дәвам итә. Безгә бит хәзер, безгә надо хәзер проблему решить, җәмәгать. Пәйгамбәребез нәрсә диде? Һәрбер буын аның садакасын бирергә тиеш. Әле бит ул буын дигән әйбер 360 буынның садакасын бирдең дә эш беттеме? Юк, буын бит әле ул самое простое. Ул буын янында үпкә бар. Үпкәң суламаса, буыннарың әллә нәрсә эшләсә дә файда юк. Аның йөрәк бар, ничә тонна кан куучы. Аның, мәсәлән, шул ук тел сөйләшә, сөйләштек инде аларны, шулай бит. Болар бит бөтенесенең садакасын бирергә кирәк. Әгәр дә һәр буынның да садакасын бирергә кирәк. Шуңа күрә безнең өстә бурыч күп, җәмәгать. Ничек бирергә? Менә пәйгамбәребез безгә аңлата хәзер. Сәхабәләргә шулай дип әйткәч, һәрбер буынның садакасын бир дигәч, аларның башларына кайгы төште. Ничек түләргә? Ничек бирергә хәзер? Менә пәйгамбәребез өйрәтә башлады. Ничек итеп бирергә? Кемнедер утыртышасың, әйберсен күтәрешәсең, садака. Яхшы сүз диде. Яхшы сүз. Мәсәлән, бер кешене күрдең, матур итеп елмайдың да сәлам бирдең. Бу садакамы? Ничек садака булмасын? Бу бик зур садака. Мәсәлән, бүген Аллаһның рәхмәте татар авылларына килгәч, мәсәлән, клуб янында сөйләшеп торабыз, мәчет янында мәктәптән балалар чыга, әллә кайдан сәлам бирәләр. Менә бу җәмәгать бу авылда гына калды. Шәһәрдә кеше исәнләшми. Менә бер авыл, сезнең ничә авылда, ничә халык, күпме яши? 300, име? Менә шәһәрдә бер домда яши инде ул 300 кеше. Менә мәсәлән безнең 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 300 квартира бар безнең домда. 300 хуҗалык бездә, 300 кеше түгел. 300 хуҗалык безнең домда. Бер дом ул. Беркем беркемне белми, күрше күршене белми. Менә Түбән Камада домда яшәдем. Алланың рәхмәте, безнең подъезд бөтенесен белә, бер-берсен. Ни өчен? Чөнки бер елны Тараюктан кайтуга су бастырган иде күрше. Анда берсе семейный трусы белән, берсе майка белән төнге бер чабышалар. Менә шунда таныштык, наконец-то. Рәхмәт күршегә. Иң өстә аска хәтлек төшкән иде инде, мин аның астында идем. Менә шунда без дуслаштык, таныштык. Җәмәгать, кешегә здравствуйте дип күзенә караганнан соң лифтта кайбер кеше сиңа карый да здравствуйте дип куя. И без Рәсәй халкы, к сожалению, без Төркиядә дә күренәбез исәнләшмәвебез белән. Дубайга барсаң да, менә Дубайда пятизвездочный отельгә керәсең, бу теге хәзрәт көн саен Дубайга йөрги икән дип уйламагыз инде. Шулай барырга туры килде инде, әлхәмдүлилләһ. Ни, килеп керәсең, каяндыр американец бер әби керә. Или Британиядәнме? Ул сиңа карый да, баласын күргән кебек, сиңа җылмая да, hello ди. Син шулай карыйсың да як-ягыңа, бүтән кеше юк бит инде. Кара, бу миңа әйтте бит дисең инде. Әйе. Җәмәгать, ә безнекеләр юк. Безнең халык исәнләшә белми. Менә исәнләшү. Пәйгамбәребез нәрсә диде? Дөнья бетер алдыннан кеше таныш булган кешеләргә генә исәнләшер ди. Ә хәзер әйтергә була әле өстәп, үзенә кирәк кешеләр белән генә исәнләшә. Кирәк булмаса исәнләшми дә. Ул бит исәнләшү, мәсәлән, дин өйрәтә, син кешене беләсеңме, белмисеңме? Аерма юк. Никакой разницы нет. Исәнләш кеше белән. Кайбер сахабәләр базарга бара торган булганнар көн саен специально. Ни өчен? Акчасы күп булганга түгел, әйбер алырга түгел. Кеше белән исәнләшергә. Кешегә сәлам бирергә. Чөнки әссәламу галәйкүм дип әйтсәң, 10 садака языла, 10 савап. Ва рахматуллах дип өстәсәң, 20 савап. Әссәламу галәйкүм ва рахматуллахи ва баракатуху дип дога кылсаң кешегә, бу бит дога. Син кешене күргәч әйтәсең, сиңа Аллаһы Тәгаләнең сәламе булсын, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын дисең, фәрештә язып куя 30 савап дип, 30 изге гамәл кылды дип, садака. Менә шуңа күрә пәйгамбәребез нәрсә? Яхшы сүз садака ди. Елмаю моңа өстәп әйтәбез инде, чөнки исәнләшү генә җитми, кешегә әз генә нәрсә? Үзеңнең көләч йөзеңне күрсәтергә кирәк. Проблемаң булса да, бөтен кешенең проблемасы бар, ләкин син кешене күрдең икән, бигрәк тә ул синең якыннарың булса, бигрәк тә ул синең әти-әниең булса, Әбиең, бабаң булса, күршең булса, күрше хакы ун мәртәбә кыйммәтрәк. Мәсәлән, синең күршең чыккан икән, син белергә тиеш. Берәү, бер күршең басып тора, аның дәрәҗәсе ун кеше дәрәҗәсендә. Пәйгамбәребез нәрсә диде? Күршеңнән урласаң, күршеңнекен урласаң, күршең булмаган ун кешенекен урлаган гөнаһ язылыр диде. Күршеңнең гайбәтен сөйләсәң, ун кешенең гайбәте языла. Шуңа күрә күршеңнең хакы x10, 10 мәртәбә күбрәк, елмай. Елмай. Тәбәссумука фи вәҗхи ахика садака. Пәйгамбәребез әйтте, кардәшеңне күреп елмаюың садакадан китер диде. Шуңа күрә кайбер кешенең әйттереп кулы белән әзрәк тартасы килә йөзен. Неужели жалко инде сиңа бераз гына елмайсаң? Әйе. Кайбер кеше даже әнисенә елмая алмый. Понятно инде, син серьезный мужик, аңлыйм, понимаю. Әйе. Но син серьезный, фәлән фәләнович булсаң да син. Әйе. Вертолет белән син авылыңа кайтарсалар да, әниең өчен син теге астына кака иткән ничә ел әниең артын жуган малай син аның өчен. Син аның өчен генерал да түгел, беркем дә түгел син аның өчен. Син аның малае. Шуңа күрә елмай, башыңны аска ий, җәннәтне аның аяк астыннан эзлә. Дөресме? Әйе. Син анда кабинетыңда ни? Фәлән Фәләнович, әниең янында син аның баласы. Менә шуңа күрә елмай. Ул бит җәмәгать елмайганнан акчаң бетми. Әйе, акчаң кимеми. Менә кайвакыт хәтта хәтта мәчеттә без бит мәчеттә үрнәк булырга тиеш. Кайвакыт мәчеттә егетләр белән исәнләшәсең дә шулай йөзенә карыйсың да, как будто син атасын үтергән. Татарда бар бит инде шундый әйтем, мин аның атасын үтердем, что ли, дип. Әйе. Аңлыйм, может, аның проблемасы бардыр. Может, ул сине бик яратып бетермидер. Ну, елмай. Пәйгамбәребезнең яратмаган кешеләре булды шулай ук. Ләкин пәйгамбәребез аларга елмая иде. Барыбер, чөнки кешегә ихтирамын, хөрмәтен күрсәтергә кирәк. Менә елмайдың, сәламеңне бирдең. Ә кайбер кешегә синең акчаң кирәкми. Ул синнән байрак. Кайбер кешегә акча бирсәң, без бит хәзер садака турында сөйләшәбез. Кайбер кешегә садака акча бирсәң, ул сиңа рәнҗергә мөмкин. Ник син мине мыскыл итәсең дип. Аның гордость ниенә тиергә мөмкин. Ә кеше нинди генә синнән бай булмасын, нинди генә ул синнән хәлле булмасын, елмаеп матур итеп сәлам бирсәң, аның күңеле буламы? Аның күңеле була. Менә шуңа күрә кайбер әбинең хәлен сорасаң, бәлки аның үз балалары хәл сорамыйдыр инде атналар буе. Шалтыратмыйлар да, кайтмыйлар дадыр. Шулай бит? Шәһәрдә чумганнар анда эшләренә үзләренең. Кемдер хатынын, баласын көйли, авылга кайтып әнисен күрми. Менә шуңа күрә син шул ишек төбендә утырган, кибеттә күргән әбине күреп, елмаеп, сәлам биреп, ничек хәлләр, апа, дип әйтсәң, бәлки ул аңа бер өч көнгә җитер. Шулаймы? Өч көнгә җитер, ә ул куанып, шатланып сиңа дога кылып йөрер. Менә шуңа күрә пәйгамбәр нәрсә диде? Күркәм сүз диде. Матур сүз диде. Күп кешегә менә шу, хәтта шундый сүз бар бит пәйгамбәребезнең. Кешеләрне ди акчаң белән күңелләрен алып бетерә алмассың ди, акчаң җитмәс. Ләкин кешеләрне ди көләч йөзең белән һәм җылы сүзең белән ала аласың ди. Көләч йөзнең, җылы сүзнең кешеләргә булган тәэсире, влияниесе урысча әйткәндә, акча тәэсиреннән зуррак. Шуңа күрә акчаны моңа бирәсең, тегеңә әзрәк биргәнсең, алар сине сүгә башлыйлар. Ә елмайсаң, матур итеп исәнләшә белсәң, ул инде Аллаһның рәхмәте. Менә шуңа күрә нәрсә? Аллаһ Субханаху ва Хак Тәгаләнең илчесе безгә өйрәтә. Менә ди, җылы сүз әйт ди, садака, бер буыныңны түләдең. Кемдер бухгалтериясен дә алып барса була әле әзрәк кенә. Шулай бит? Әйе, җылы сүзләр белән. Һәм инде э, пәйгамбәребез дәвам итә. Нәрсә диде? Э, мәчеткә намазга бару ди. Һәрбер адым садака ди. Мәсәлән, кеше җәяү мәчеткә бара, 100 адым атлады, әле ул алай гына булмый, шулай бит? 200 адым, 200 садака. Менә буыннар әкрен генә нишли? Хаклары түләнә. Кире кайта, кайтканда да бит төшеп кайтып булмый. Һәрбер адым садака. Шуңа күрә изге юлда, изге юлда синең атлаган һәрбер адымың садака, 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 садака. Пәйгамбәребез әйтте, ансы дагын садакадан булыр диде. Шулай бит? Һәм инде менә бу нәрсәне күрсәтә? Без Аллаһы Тәгаләдән нигъмәтне алдык, сәламәтлек, һәрбер әгъзабыз, буыннарыбыз, тормышыбыз. Һәм Аллаһы Тәгаләгә түлибез нәрсә белән? Шөкер белән. Менә шушы изгелекләребез белән без Аллаһы Тәгаләгә нигъмәтләрне кайтарабыз, хакын түлибез. Ә Аллаһы Тәгалә нәрсә диде? Ва ла ин шакартум ла азиданнакум. Әгәр дә сез миңа рәхмәт әйтә белсәгез, мин сезгә арттырып бирермен, диде. Икенче бер хадис, менә бу хадистә садаканың 5 дәрәҗәсе килә. Менә мин хәтта кулларым белән сез исегездә калдырсын дип, 5 дәрәҗә, 5 баскыч уровень садаканың килә бу хадистә. Хәзер мин ул хадисне сезгә аңлатып китәм. Сөекле пәйгамбәребез нәрсә диде? Һәр мөселман өстендә садака бирү бурыч булып тора. Менә без сезнең белән әти-әни хакын үтәү безнең бурычмы, юкмы? Или ул ниме? Ну, үтәсәң әйбәт инде, үтәмәсәң. Юк, ул бурыч. Әтигә семьясын тәрбияләү, семьясын карау бурычмы? Бурыч. Бардыңмы, кызын алып кайттыңмы, хатын иттеңме үзеңә? Булды, кара хатыныңны. Тәэмин ит, ашат, эчерт, киендер, яшәргә урын булдыр. Телисеңме? Кем, кайберләр әйтә, вот я не хочу работать. Это твоя проблема, хочешь не хочешь. Мин дә не хочу. Кайсыгыз хочет работать? Нәрсә бер бездә кем бит, җүләрләр юк ул, бөтен кешенең нәфесе бар. Йоклыйсы килә, ашыйсы, эчәсе килә, беркем дә эшләмәсе. Ләкин кеше үзен мәҗбүр итә. Иртән таңнан тора, эшкә чыгып китә, хезмәт итә, чөнки семьяны карар кирәк, балаларны аякка бастыра кирәк. Бу бурыч. Менә шуның кебек пәйгамбәребез нәрсә ди? Һәрберегезнең өстендә бурыч тора. Без бөтенегез дә садака бирергә тиеш ди. Шуннан сәхабәләрнең, пәйгамбәребездән бу сүзне ишеткән кешеләрнең башларында уй туды, сорау. Ә бирә алмаса, бирерлеге юк. Гадәттә бит инде садака дигәч, без күз алдыбызга нәрсә килә? Акча. Шулай бит? Ярар, бөтен кешенең акчасы юк. Бигрәк тә сәхабәләр яшәгән заманда, 7 гасырда, 8 гасырда аларның хәлләре күп вакытта безнекеннән авыррак иде. Алар өчен бер буханка, бер ләвәш, лепешка алу күпкә кыйммәтрәк иде. Бүгенге көндәге кибеттәге, Магниттагы, Пятерочкадагы яки башка кибеттәге ипинең бәясенә карый. Аларда бер литр сөтнең бәясе күпкә кыйммәтие бүгенге безнең бер литр сөткә карый. Аның сөте дә күбрәк булгандыр инде. Ләкин сәхабәләрнең сорау туды, ә булмаса нишләргә? Шуннан соң бер сәхабә әйтә, Я Расулаллаһ, ә кешенең бирерлеге булмаса нишләсен ди. Пәйгамбәребез нәрсә диде? Садака бирмәсә дә буламы дим? Юк. Эшләсен диде. Эшләсен, тапсын, үзен кайгыртсын диде иң беренче. Аннарысын садакасын бирсен ди. Карагыз, ислам нәрсә ди? Садакаңны бир ди. Бирә алмыйсың икән, бар эшлә ди. Һәм галимнәребез менә бу хәдис дәлил булып тора нәрсәгә? Кешенең хезмәт итүе ваҗиб, фарыз булып тора. Кеше обязан эшләргә. Әгәр дә кеше сау-сәламәт ир, әти-әнисенең пенсиясендә ята икән, яки өйләнгән баласы бар, ә ул эшләми, балаларын карамый, эш эзләми икән, дәүләт сүгеп ята икән, хөкүмәт сүгеп, ул гөнаһлы. Дәүләт сүккәнгә генә түгел, ул гөнаһлы эшләмәгәнгә. Шуңа күрә галимнәребез нәрсә диде? Пәйгамбәребез әйтте, эшләсен диде. Иң беренче үзең, әйе, садаканы үзеңнән башла. Син беренче үзеңне карыйсың, ашатасың, хатыныңны ашатасың, балаңны ашатасың, аннарысын калганыннан садакасын бирсен диде. Менә беренче дәрәҗә садакасын бирсен диде. Булдыра алмаса, икенче дәрәҗәгә төштек. Нинди? Эшләсен. Тырышсын, үзен тәэмин итсен, аннарысын садакасын бирсен диде. Булды, икенчесе булды. Ләкин кемдер ансын да булдыра алмый. Шулаймы? Булдыра алмый. Шуннан кешеләр сорыйлар, Я Расулалла, ә ансын да булдыра алмаса нишләргә? Менә булдыра алмый, хезмәт итә алмый, таба алмый ризыгын, акчасын эшли алмый, нишләсен ди? Пәйгамбәребез әйтә, ул вакытта Хаҗәте төшкәнгә ярдәм итсен, ди. Кемгәдер барып кулы белән ярдәм итсен. Аягы белән барып кемгәдер ярдәм итсен, хезмәт итсен. Мәсәлән, бөтен кешегә, мәсәлән, синең акча бирергә мөмкинлегең юк. Бүген әле акча эшләргә кемдер авыру булырга мөмкин. Төрле сәбәпләр булырга мөмкин. Юк кәсеп итәргә акчасы. Ләкин садака бирергә тиеш. Ничек? Кулың белән эшлә ди. Мәсәлән, синең капка төбең көрәлгән, ә күршедә әби тора, балалары кайтмаган, әби чыга алмый, керә алмый. Бар да керә, менә синең садакаң. Садакамы? Садака. Даже кайбер әбинең акчасы да бар, акчасы, мәсәлән, әзрәк пенсиясе арткандыр 80-нән соң. Аңа синең акчаң кирәкми, ләкин чыгып карны көри алмый әби. Садакамы? Садака. Шулай бит инде. Шуңа күрә пәйгамбәребез нәрсә ди? Йомышы төшкән кешегә ярдәм итсен ди. Әйберсен күчерешә, нәрсәнедер төзәтешә, белмим, кереп, мәсәлән, кеше сантехниканы яхшы белә, ә күршедә бабайның, ялгыз бабайның, мәсәлән, сантехникасын ясарга кирәк. Монда тол хатын-кыз, ятим балалар бар, кер, ярдәм ит, синнән садака. Шуңа күрә йомышы төшкәнгә өченчегә төштек инде. Садака бирсен, юк икән, хезмәт итсен, юк икән, кулы белән кешегә ярдәм итсен ди. Кемдер ансын да булдыра алмый. Юк, кулы белән дә барып ул ярдәм итә алмый. Шуннан соң пәйгамбәребез нәрсә ди? Кешегә, кешене яхшы, яхшылыкка өндәсен, яманлыктан тыйсын, ягъни теле белән ди, яхшы сүз сөйләсен ди. Яхшы әйбер өйрәтсен кемгәдер, ди. Мәсәлән, бер баланы утырта да, балам, менә ашаганнан соң әниеңә рәхмәт әйт, әтиеңә рәхмәт әйт, Аллаһка шөкер ит, менә догасын кыл, аминыңны тот. Өйрәтте, садака. Садака. Ягъни тел белән садакасын бирсен, ди. Менә шулай иттереп, монда без күрәбез, дүрт дәрәҗә, әле калды соңгысы. Дүрт дәрәҗә. Кеше монсын булдыра алмаса, монсын, монсын булдыра алмаса төшә, монсын булдыра алмаса төшә. Менә сезгә истә калсын өчен, без бит инде үзебезгә хәзер ни куярга тиеш? Оценка куярга тиеш. Без кайсы дәрәҗәдә? Менә конкрет авылда бер шундый алыйк хәйрия эшен. Мәсәлән, авылда мисал белән мәчет төзелә, яки инде, мәсәлән, кемнеңдер Алла сакласын инде өендә янгын булган. Өе янган. Аңа килгән хәсрәт. Әлбәттә, хәсрәт бер кайчанда бер кешегә генә килми. Ул килә бөтен шул яшәгән кешеләргә. Ни өчен? Чөнки аңа килгән хәсрәт, аның өе янган, ә күршесенә килгән сынау, хәзер күршесенә ничек ярдәм итә? Авылга килгән сынау, ничек алар шушы кешегә ярдәм итәләр? Менә безнең хәзер дүрт, әле бишенчесен мин әйтмәдем, ансын әйтермен. Безнең дүрт дәрәҗә бар. Пәйгамбәребез нәрсә ди? Бир садака ди. Ярдәм ит. Ил төкерсә күл була. Ярдәм ит. Ә юкмы синең? Булдыра алмыйсың, име? Мәсәлән, икенче баскычка төшәбез. Нәрсә ди? Кәсеп ит ди. Мәсәлән, бүген көндә бар студентлар. Мәсәлән, алар бу Әсән елга авылыннан үскән, чыккан. Шулай бит, әле алар начальник та түгел, бизнесмен да түгел, алар студентлар. Әле аларның бүген чыгарып бирерлек юк. Ләкин пәйгамбәребез нәрсә ди? Кәсеп итсен, хезмәт итсен. Ул студентлар, яшьләр үзләренә план корырга тиешләр. Мин яхшылап укырга тиеш, чөнки надан, наданлык белән хәерчелек алар бик якын йөри бер-берсенә. Ялкаулык, наданлык, хәер, алар бергә инде. Алар дуслар, туганнар алар, кочаклашып йөриләр бер-берсенә. Әйтәләр бит, наданлык белән ялкаулык никахлашканнар ди. Аларның балалары туган ди, хәерчелек ди. Менә шуңа күрә студент ул икенче бүген чыгарып бирә алмый. Ләкин пәйгамбәребез әйтәме, яра син студент бар, бирмә дип әйтми. Кәсеп ит ди. Хезмәт ит, белемеңне ал. Яхшы эшкә урнаш, эзлә эшеңне, дога кыл. Яхшы иттереп эшлә. Бизнес икән, бизнесыңны төзе так, чтобы сиңа, хатыныңа гына түгел, авылыңа кайтырлык булсын, күршеңә җитерлек булсын, мохтаҗларга бирелеп, зәкят бирерлек булсын. Әлхәмдүлилләһ, үзең өчен генә түгел. Вообще ул ирлек түгел, әгәр дә кеше бүгенге мул, рәхәт, матур тормышта үзен генә кайгыртып планнарын яшәй икән, юк, ул халкына, милләтенә, туган җиренә ярдәм итерлек була ди. Шуңа күрә икенче этап нәрсә? Бүген бирә алмыйсың, ләкин максат куй үзеңә. Максат куй. Синең ярдәмең һәрвакыт кирәк. Укып бетер, яхшы эшкә урнаш, яхшы иттереп акча эшлә. Мин кайбер хәтта егетләргә әйтәм, шулай тыныч кына йөри. Мин әйтәм, син ничексең, кайда эшлисең, нитәсең? Акылы да бар, белеме дә бар. Ә, миңа ди булганы җитә ди. Мин әйтәм, син күпме синең керемең? Минем, мәсәлән, 200 мең ди. Ә мен әйтәм, сиңа бит Аллаһ Тәгалә акыл биргән. Син 400 не эшли аласыңмы дим. Сорыйм. 400 мең эшли аласыңмы? 200 түгел аена. Эшли алам инде ди. Аны үзе дә белә эшли алган. Миңа бит 200 дә җитә ди. Мен әйтәм, 200-ен миңа бирәсең. Миңа дигән сүз инде, мин сиңа бирәм семьялар, ятимнәр бар, мохтаҗлар бар, башкалары бар. Шуларга ярдәм итерсең. Әйе. Шуңа күрә нәрсә? Аллаһның рәхмәте, ир егет ул үзен генә кайгыртырга тиеш түгел. Аның артында мохтаҗлар, факирләр, ятимнәр, башкалар торырга тиеш. Менә шуңа күрә икенче, беренчесе төшеп, икенчегә төштек. Ансы да юк. Ярар, нишләргә? Акчаңны бирә алмыйсың бүген. Ул янган өйгә акча белән китерә алмыйсың. Барып кулың белән эшлә. Җыештырыш, әйдә, өмә яса. Шулай бит инде. Кирпеч ташыш. Менә күчереп куй кирпечләрне. Акчаң юк. Шуның белән булса да яр. Хатын-кыз мәсәлән, без хат мин әбиләргә әйтмим, барыгыз кирпеч ташыгыз анда дип. Юк. Кулың белән эшлә дигән сүз. Менә анда строительләр килгәнме? Эшлиләр. Җыештыралармы? Җыештыралар. Ап кил шуларга бер кайнар чәеңне. Ал кайнар шулпаңны алып кил. Әйт, балаларым, менә мин сезгә токмачлы аш пешердем әле тәмле дип. Алар ул төзүчеләр, ул стройканы онытачаклар, но синең токмачлы ашыңны онытмаячаклар алар беркайчан. Ох, анда менә бер әби бар иде. Ул безгә шундый тәмле шулпа алып килгән иде дип. Әйе. Яки анда белмим, берәр пирогыңны пешереп алып кил. Ул бит менә мәчет салганда да без гел шулай итәбез аны. Мәчет салганда менә строительләр аны искә алалар гел. Кара, анда менә ди күршедә бер әби бар иде. Ул инде мәрхүмдер инде бәлки дип әйтәләр. Инде бер 10 елдан соң. Но ул безгә ди теге вакытта коймак пешереп алып килгән иде. Без мәчет төзегәндә ди, әй, без шуның коймагын ашаган идек. Алар бит алар синең коймагыңнан соң күбрәк тырыша башлыйлар. Менә шуңа күрә кулың белән хезмәт ит ди. Ансы да юк икән, дүртенчесе. Нәрсәң белән садака бирәсең? Телең белән. Яхшы сүз әйт. Менә син булдыра алмыйсың, ә ул булдыра. Бар да рәхмәт әйт. Рәхмәт әйт син аңа. Сүгеп утырма. Без бит берәрсе ярдәм итә башласа, без бит аны сүгә башлыйбыз әле. Конечно, ул хәтлек урлап. Мин ул хәтлек урласам, мин дә ярдәм итер идем. Әйе. Теге бер кешегә әйтәм дә, әйтәм, сезнең авылда бер җегет бар, машалла, әйтәм, намазга басты бит әле. Конечно, ул хәтлек эчеп. Ул хәтлек эчүгә ди. Мин әйтәм, ул хәтлек эчкәнгә намазга басмыйлар. Ул бит вообще алар сөенергә тиеш. Эчеп интектереп йөргән, авылны интектереп йөргән җегет намаз укый башлады дисбе тотып. Ха, беркем эчми дә, нитми дә. Менә шуңа күрә без без бит һаман яманын күрәбез. Мәсәлән, бүген син, синең улың, синең балаң, мәсәлән, алай булдыра алмый. Ләкин кемдер булдыра ала. Менә синең дүртенче дәрәҗәдәге садакаң. Рәхмәт әйт. Бар да рәхмәт әйт. Җылы сүзеңне әйт. Дога кыл. Дога кыл. Менә кемнәрдер ул өйне төзи, кемдер мәчет төзи, кемдер авылны төзәтә. Син бүген чыгып ул авылны төзәтә алмыйсың. Каядыр әрәмә җыештыралар. Каядыр анда белмим сабантуй җирен ясыйлар. Күрәсең, кемнәр тырыша. Кулыңны күтәр дә шуларга дога кыл. Менә синең дүртенче дәрәҗә, ләкин садакаңны бир. Пәйгамбәребез дүртенчесен әйткәннән соң, яхшы сүз әйт дип. Кем Кешеләрнең берсе әйтте, ансын да булдыра алмаса. Нишләргә? Акчасы юк, кәсеп итә алмый. Кул белән барып файдасын китерә алмады, тел белән дә яхшы сүз әйтә алмады. Пәйгамбәребез бишенче дәрәҗәне әйтте. Нәрсә диде? Зыян китерүдән сакласын, саклансын ди. Пускай не вредит ди. Бу аның өчен садака булыр ди. Менә шуңа күрә, әгәр дә кемнәндер башкаларга ни акча белән, ни кул белән, ни тел белән файдаң тими икән, зыян китермәсәң, сиңа бик зур рәхмәт инде. Сөйләмә гайбәт. Яманлама, чәйнәмә, сөйләмә. Менә синең өчен бишенче дәрәҗә садака, пәйгамбәребез әйтте, аның өчен бу садака булыр ди. Шуңа күрә әйтәләр бит, гарәпләрдә шундый мәкаль бар, залимнең йокысы гыйбадәттән китер ди. Залим дигән сүз инде әшәке кешенең йоклавы гыйбадәт булыр, саваплы булыр ди. Ни өчен? Ул күбрәк йоклаган саен кешеләргә зыян әзрәк тия, шулаймы? Шуңа күрә авылны дер селкетеп йөргән исерек кайтып йокласа, бөтен авыл ял итә. Шуңа күрә лучше йокласын инде, аның савап йоклаганда. Менә шуңа күрә пәйгамбәребез 5 дәрәҗә куйды. 5 дәрәҗә, соңгысы нәрсә диде? Менә кешегә зыян салмасаң, синнән савап күрер. Но һәрберебез үзен куйсын инде каядыр. Бишнең берсенә куйсын. Ләкин менә бу хадис нәрсәне аңлата, җәмәгать? Монда сүз бара садака акча белән генә түгел. Садака дигән әйбер һәрбер пәйгамбәребез нәрсә диде? Карагыз. Садаканың кагыйдәсен әйтәм сезгә. Кешенең кылган һәрбер изгелеге ди, ул аны фәкыйрьгә, мохтаҗ, мескенгә кылса да ди, байга кылса да ди, аның ул изгелеге садакадан китер ди. Шуңа күрә бай үзенең акчасы белән, көче белән, ниндидер звоногы белән мохтаҗга ярдәм итә алган кебек, мескен, мохтаҗ кеше дә байга үзенең садакасын бирә ала. Динебез безгә шундый мөмкинлек бирә. Шуңа күрә садака бирер өчен күп акчалы, анда кемдер уйламасын, монда Казан мулласы килде дәген, без монда пенсионерларга хәзер көн саен садака бирәсез дип, монда приказ биреп китте дип. Әйе, бу мин биргән приказ түгел, бу пәйгамбәребез, ләкин акча белән генә түгел. Акча белән генә түгел, һәрбер изгелек садака. Хәтта беләсезме, менә Коръәндә бик күп аятлар килә. Пәйгамбәребезнең бик күп хадисләре килә садака бирүнең савабы турында. Һәм мин аларны укып тормыйм, безнең темабыз ул түгел. Бик күп килә. Ничек итеп Аллаһы Тәгалә ул садаканың арттырып кайтара сиңа, сиңа сәламәтлегеңә файда китерә, җәһәннәм утын сүндерә, тормышыңның бәрәкәте арта, догаларың кабул була, садака, садака, садака. Ә сез беләсезме, менә бу аятларны пәйгамбәребездән байлар гына түгел, хәерчеләр дә ишетеп утырды бит. Һәм ул мохтаҗ, фәкыйрьләр, аның бүген ашарына ризыгы юк, ул шушы садаканың савабы турында аят, хадисләрне белгәч, аларның күңелләре күтәрелдеме? Аларның күңелләре төште. Ни өчен? Чөнки алар бу савапны ала алмыйлар. Аларның да садака бирәселәре килде. Ә садака бирерлек юк. Юк, аның үзенә җитми әле ашарга. Шуннан соң алар пәйгамбәребезгә килеп, шушы моң-зарларын сөйли башладылар. Менә шул бик зур мисал, мухаҗирлар мисалы. Кемнәр әле алар мухаҗирлар? А? Кемнәр мухаҗирлар? Мухаҗирлар, переселенцы, урысча әйткәндә, Мәккәдән инде дин тотырлык чыдыйлары калмагач, Курайшлар, местный гарәпләр аларны кысалар, изәләр, мөселманнар нишләргә белми башлагач, Аллаһы Тәгалә әмер бирде, Мәккәне калдырыгыз да, күчегез кая? Мәдинә шәһәренә, диде. Менә шушы вакытта мөселманнар чыгып киткәндә күбесе бизнеслары, торговый точкалары базарларда, кибетләре, товарлары, бөтен әйберләре калды. Аларга тормышны яңадан башларга кирәк иде. Алар килеп төштеләр таныш булмаган халыкка, таныш булмаган шәһәргә. Аларны анда беркем дә көтеп тормады. Акчалар белән, ниләр белән, пособиелар белән. Или анда хәзерге кебек бар тегендә күч, картаңа акча килеп торыр. Анда әйберләр юк иде. Шуңа күрә мухаҗирлар, алар күбесе фәкыйрьлеккә төште. Һәм пәйгамбәребез шундагы мөселманнарны чакырып, аларны кемнәр дип әйтәбез әле? Ансарлар. Алар Аллаһ ярдәмчеләр булдылар. Алар ярдәм итә башладылар шушы мухаҗирларга. Һәм беләсезме, шушы ансарлар, Мәдинәдәге мөселманнар, шул кадәр Мәккә мөселманнарына ярдәм итәләр, тегеләр курка башлады, бөтен савап боларга кала икән дип. Шуннан соң болар пәйгамбәребезгә килделәр. Я Расулалла, нәрсә эшләргә? Нәрсә эшлик? Бөтен савапны болар ала бит ди. Безгә яшәргә өен дә бирделәр. Ике сарыгы бар икән, берсен үзенә калдырды, симезрәген аңа бирде. Биш тавыгы бар икән, өчесен аңа бирде, икесен үзенә калдырды. Бөтен нәрсәне китерә башладылар. Шуннан кайгыра башладылар. Туктале, безгә бит савап калмый ди. Безгә савап калмый ди. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, килегез әле ди. Мин хәзер сезгә секрет открою ди. Секрет. Мин сезгә секрет открою ди. Әгәр дә мин сезгә өйрәткән, мин сезгә бер дога өйрәтәм ди, зикер өйрәтәм ди. Сез шуны эшләсәгез ди, сезне узып киткән байларны куып җитәсез ди. Сезнең белән барган кешеләр артта калачак ди, савапта. Савапта. Болар әйтәләр, нинди, нинди ул ди. Намаз укыганнан соң 33 тапкыр Субханалла, 33 тапкыр Әлхәмдүлиллә, 33 тапкыр нәрсә дип әйтергә? Аллаһу әкбәр дип әйтегез ди, намаз саен. Теге сезне узып киткән күп садакалар белән байларны куып җитәчәксез ди. Һәм сезнең кебек шушы зикер догаларны әйткән кешеләр генә сезнең белән бер дәрәҗәдә булачак ди. Бөтенесен узачаксыз ди. Шуннан соң бу фәкыйрь сәхабәләр шул кадәр сөенделәр. Оказывается, субханалла, субханалла, субханалла. Әйтәбез бит дисбе тотып. Һәрберсе садака икән. Менә фәлән байны узып киттең, менә төгән байны узып киттең. Булды, син беренчелеккә чыктың. Бөтен савап синдә хәзер. Сөенделәр факирләр. Эй, бөтенесе зикер әйтә башлады. Ул вакытта дисбеләр юк инде. Кемдер бармакта, кемдер таш, таш җыялар. Мәсәлән, 33 таш манда ничәме, шулар беткәч, яки төшләрне бер җепкә җыймасалар да, аны шулай бушатып утыралар. Ләкин проблема нинди? Байлар ишеттеләр бит боларның бу догаларын. Байлар ишеттеләр, бары кемдер сөйләде бит инде. Байлар килде дә сорыйлар, сез нәрсә эшлисез? Ә без ди менә шундый зикер әйтәбез. Ә кем сезгә әйтте моны? Пәйгамбәребез әйтте. Нигә әйтте? Ә менә без ди килгән идек, зарланып ди, бөтен савап сезгә була дип. Пәйгамбәр безгә өйрәтте шушы әйберне ди, моны кем әйтсә, сезне дә узып китә икән ди. Ха, байлар алдылар да тоже дисбе тарта башладылар. Байлар да тарта, фәкыйрьләр дә. Опять нәрсә? Нечестно. Болар килделәр пәйгамбәребезгә. Я Расулалла, байлар ишеттеләр бит ди безнең зикер әйткәнне ди. Хәр алар да бөтен савапны ала инде ди. Пәйгамбәребез елмайды да нәрсә ди? Залика фадлулла. Бу инде Аллаһның рәхмәте ди. Кемгә тели, Аллаһ үзенең рәхмәтен шуңа бирә ди. Менә шуңа күрә динебез һәрбер кешегә мөмкинлек бирә шушы садаканы бирергә. Икенче бер очрак. Кешеләр килделәр дә, Я Расулалла, менә ди бөтен савап байларга ди, зәкәтне алар бирә, фидияне алар бирә, фитраны алар бирә, авыз ачтыра шулар, ә безнең юк ди акчабыз. Бөтен савапны алар ала ди. Шуннан соң пәйгамбәребез нәрсә ди? Пәйгамбәребез әйтә, Аллаһ ди, сезгә дә садака бирергә мөмкинлек бирде ди. Мөмкинлек бирде ди. Карагыз ди. Һәрбер әйткән тәсбих субханалла дигән сүз садака булыр ди. 33 тапкыр субханалла дип әйттең, 33 садака булды. Шулаймы? Һәрбер әйткән тәхмид әлхәмдүлилләһ дигән сүзегез садака булыр ди. Һәрбер әйткән тәкбир Аллаһу әкбәр садака булыр ди. Һәрбер әйткән тәһлил, тәһлил кайсы әле? Лә илаха иллаллаһ кәлимәсе. Иң зур садака. Шулай бит? Садака булыр. Мәсәлән, кеше дисбесен алды, әби. Бүген өйдән чыгып, каядыр садака бирергә мөмкинлеге юк, тышта салкын. Әйдә, өендә бирсен садака. Кая дисбең? Ал. 99 мәртәбә лә илаха иллаллаһың әйт. Менә 99 садака китте. Ничә буынның уже хәл ителде. Шулаймы? Хәтта карагыз, кешегә яхшылык кушсаң ди. Мәсәлән, кемнедер яхшылыкка өйрәтсәң, киңәш бирсәң, садака ди. Бер кешегә, карале, улым, кызым, болай ярамый дип әйтсәң, бу да садака ди. Хәтта пәйгамбәребез әйтә, ир затының ди, Хатынының күңелен күрүе дә садака булыр, ди. Садака булыр, ди. Шуннан соң бер сәхабә әйтә, бар бит тыңлап утыралар хәзер. Я Расулалла, ничек инде ди, кайтып хатының белән йокласаң да садака буламыни ди. Пәйгамбәребез әйтә, зина кылса ди, чит хатын белән зина кылса ди, гөнаһ буламы ди? Зина иң зур гөнаһларның берсе бит инде. Әйе ди, ничек булмасын ди. Менә шуның кебек хәләл хатыныңны кочаклап йоклавың да садака булыр ди. Садака булыр ди. Чөнки аның күңелен күрү. Хәтта пәйгамбәребез нәрсә диде? Җимешне, ризыкны алып, шулай хатынның авызына каптырсаң да садака булыр диде. Шулай бит? Әйе. Бу хәдисне мин кайсыдыр бер мәчеттә сөйләдем дә, алда ике бабай утыра инде. Бер-берсенә карадылар да, ишеттеңме, ишеттеңме? Кайткач хатыныңа садакаңны бир ди. Әйе, менә. Ә мин инде яшьләр әзрәк нитеп куер дигән идем. Ул бит инде яшьләр темасы инде күбрәк. Ә яшьләр утыралар, аңламаган кебек. Ә ике бабай шулай бер-берсенә нитеп куйдылар. 70-тән өстә инде алар, әлхәмдүлилләһ. Садаканы бирергә кирәк кайткач дип. Әйе. Ул да садака. Ул да садака. Зина кылу гөнаһмы? Гөнаһ. Әлхәмдүлилләһ. Харам ашау гөнаһмы? Гөнаһ. Хәләл тапкан малыңны алып кайтып семьяң белән ашау садака. Ашау да садака. Әлхәмдүлилләһ. Хатыныңны кочаклап йоклавың да садака. Садака, чөнки ул хәләл, ул синең хәләлең, хәләлең дип килә бит инде шуңа күрә. Әлхәмдүлилләһ, менә Аллаһ Тәгалә садакаларыбызны бирергә насыйп итсен. Һәм инде менә тагын шунысы, без бит инде әйттек, садака ике яклы дидек. Футболны уйнарга кирәк ике воротага. Минем бер дус абзыем бар. Ул инде бик зур күп еллар җитәкче булып эшләгән, әлхәмдүлилләһ, тормышны бик яхшы белә. Ул миңа бер бер 10 ел элек шундый яхшы киңәш биргән иде. Мин аны онытмыйм беркайчан да. Ул миңа әйткән иде, хәзрәт ди, игра в одни ворота несправедлива ди. Играть в одни ворота несправедливо ди. Мәйтәм, ничек соң ул? Ну, менә ди, син күз алдыңа китер ди. Футболистлар чыкканнар ди, ике якта ике ворота ди, ике вратарь басып тора ди. Бөтен футболист бер генә воротага тибә ди. Тегесе тора, монсына гол керә ди. Дөресме ди? Мәйтәм, юк, икесенә дә куерга кирәк. Менә тормышта да шулай булырга тиеш. Изгелек ике яклы булырга тиеш ди. Мәйтәм, ничек соң ул? Менә хәзрәт ди, эшләргә кайта ди. Мин инде әзрәк ташны үзебезгә атам инде, бераз. Кеше сүгеп булмый бит, үзебезне сүгәргә кирәк. Менә хәзрәт кайтты районга эшкә ди, авылга эшкә ди. Район җитәкчесеме, ниндидер коммерсантмы, руководитель хәзрәтнекә ярдәм итә башлады. Бер ел эшли хәзрәт, ике ел эшли. Әкрен генә хәзрәтнең йөрергә машинасы булды, Алланың рәхмәте. Әкрен генә зарплатасы булды. Ипләп кенә хәзрәткә әкрен генә өй салына, Алланың рәхмәте, мәчеттә ремонт, тегесе, бусы, җитәкче кеше аңлый инде аны. Шулай бит? Ансыз булмый бит. Шулай бит инде, Аллага шөкер, җитәкчеләребез ярдәм итә. Шуңа күрә хәзрәтнең ди, бу абзый әйтә, Мәчетенә барсаң, сизелә, ди. Хәзрәт теге фәлән фәләнович белән дус, ди. Коверлар яңа, мәчет әйбәт. Хәзрәтнең машинасына карасаң, ди, күренә, ди, аһа, фәлән фәләнович белән дус, ди. Ләкин хәзрәт, ди, миңа әйтә теге абзый. Ә нигә фәлән фәләновичка баргач күренмисең, ул хәзрәт белән дус икән, ди. Ничек чәкештереп эчкән ди, ничә ел элек, һаман шулай эчә ди. Ничек ашагач аминын тотмый, һаман тотмый ди. Ничек һаман сүгенгән ди, ничә ел хәзрәт белән дус ди, ничә ел хәзрәтнең өенә ярдәм итә, мәчетенә ярдәм итә, һаман сүгенә ди. Әле һаман җомгага йөрми ди, һаман гаеткә бармый ди. Мин нәрсә әйткәнне аңладыгызмы? Хәзрәткә килсәң, теге җитәкче белән, бизнесмен белән дус икәне сизелә ди, ә моңа килсәң, хәзрәт белән дус икәне күренми ди. Это называется игра в одни ворота ди. Хәзрәтләр алырга тиеш түгел, алар бирергә тиеш ди. Менә шуңа күрә садака мәсьәләсендә, әйе, акча белән, мал белән, зәкәт белән садаканы бирә күп вакытта байлар. Бөтен кеше бирә алмый. Мәсәлән, бөтен кеше авылга да бер тигез ярдәм итә алмый. Кемгәдер Аллаһ Тәгалә мөмкинлеген күбрәк биргән, власть күбрәк биргән, башкасын биргән, әлхәмдүлилләһ. Бөтен кеше алай бирә алмый. Ләкин, ләкин, әгәр дә бай, көчле кеше башкага ярдәмен бирсә, монысы аңа рәхмәтле булырга тиеш. Монысы аңа дога кылырга тиеш. Дога кыл. Аллаһ Тәгаләдән сора. Менә Пәйгамбәребезгә килделәр фәкыйрьләр, мескеннәр. Безгә ди, тегендә дә ярдәм итәләр, монда да. Бөтен савапны байлар ала ди. Нишләргә дигәч, пәйгамбәребез нәрсә диде? Юк ди. Алар бөтен савапны алмый, әгәр дә ике эшне эшләсәгез ди. Ике эшне. Нинди эш? Сез аларга яхшы сүз әйтегез ди һәм аларга дога кылыгыз ди. Әгәр дә бер кеше сиңа килеп яхшылык кылса, синең ул сиңа садака бирде. Ләкин син аңа шушы изгелеккә кайтарырга тиеш изгелек белән. Әйт җылы сүзеңне. Әйт җылы сүз. Теге күрше җегете синең кереп капка төбеңне, әбинең капка төбен көрәгән икән, әйт авызыңны ачып, улым, балам, рәх Алланың рәхмәте яусын сиңа ди. Намазыңны укыганнан соң өйләңне шул бала өчен дога кыл. Шул җегет синең догаңда йөрсен. Хәтта үзегезнең балалар кайтып сезне карыйлар икән, сезгә ярдәм итәләр икән, ул, әлбәттә, безнең бурычыбыз ул. Ләкин үз балаң да сиңа изгелек кылганда, кыл догаңны балаңа. Әйт җылы сүзеңне, балам диген, Алланың рәхмәте яусын. Улым, кызым, рәхмәт яусын сезгә диген. Оныкларың ниндидер яхшылык кылдылар икән, рәхмәт яусын сезгә диген, дога кыл. Менә алар сиңа изгелек, син аларга изгелек белән кайтарасың. Шулай бит. Авыр хәлдә калдың. Проблема килде тормышыңда. Авылдан килде дә кемдер сиңа ярдәм итте. Авызыңны ачып әйт рәхмәтеңне шуңа. Әйт рәхмәтеңне. Кыл изге догаңны. Аның каршында кылмасаң да, тәхәҗүтеңә торып, намазыңа торып, кыл изге догаңны. Кыл авыл өчен. Менә күп вакытта нишлисең инде, җитәкчеләрне бөтен кеше яратып бетерми. Җитә, бөтен кешегә ярап булмый. Шулай бит инде. Ләкин әгәр дә син күрәсең икән, мәсәлән, авыл җитәкчесеме, район манда, каядыр авылдан чыккан егетләрме, тырышалар, ярдәм итәләр икән, кыл изге догаңны шуларга. Жалкомыни сиңа? Кыл. Ворота, бер генә воротага ярамый кертергә. Сыерны савыр өчен Җәлил хәзрәт нәрсә ди? Сыер яхшы сөт бирсен өчен аны ашатырга кирәк башта ди. Шуңа күрә сөт аласың киләме? Ашат, бир, рәхмәтеңне әйт, шөкереңне кыл. Пәйгамбәребез кылдымы шөкерен? Бөтен кеше исламга бер тигез ярдәм итмәде, ләкин кемнәр исламга хезмәт итте, пәйгамбәребез аларны күтәрде. Ни өчен пәйгамбәребез иң җылы сүзләр белән Хәдичәсен искә ала иде, ә? Хатыны Хәдичәне. Вафат булганнан соң да Хәдичәне исемен әйткәч пәйгамбәребез елый иде, сагынып. Хәтта беләбез бит инде, ахыр көннәрен пәйгамбәребез Гайшә белән булды. Гайшә әйтә, Хәдичәсен искә алса, ди пәйгамбәребез, көнчелегем котыра иде, ди. Алар бит конкурент булмады. Хәдичә үлгәннән соң, күпмедер вакыттан соң Гайшәне алды. Шулаймы? Алар конкурент булмады, ләкин Гайшә әйтә, Хәдичәгә көнләшкән кебек беркемгә көнләшмәдем. Берсендә хәтта әйттем, ди, нәрсә соң инде шул әбиеңне һаман искә аласың, искә аласың. Менә Аллаһ сиңа мине яшь кызны бирде дип әйттем, ди. Хатын-кыз көнләшә бит инде ул. Шуннан соң пәйгамбәребез карады да, син аңламыйсың, ты не понимаешь, диде. Бөтен кеше миңа артын куйды, ди, ислам дине башланганда. Хәдичәм миңа алды белән торды, ди, һәрвакыт. Бөтен кеше миңа япты, ди. Иң якын туганнары блокада, ярдәм итмибез, бер нәрсә бирмибез, диде. Хәдичәм миңа бөтен әйберсен бирде, ди. Хәдичәм миңа ничә бала тапты, ди. Шуңа күрә пәйгамбәребез Хәдичәнең хезмәтен беркайчан да онытмады. Карагыз, Госман ибн Гаффан, кияве, шулай бит инде. Күпме хезмәт итте дингә, мөселманнарга. Авылда, Мәдинәдә кое юк. Кое. Ул кое, не, частный кое бар. Менә күз алдына китерегез. Авылда су юк хәзер. Без яшибез чүлдә. Авыл уртасында бер кое бар. Аш ашыйсың килсә дә, чәй эчәсең килсә дә, су эчәсең килсә дә, кая барасың? Шул коега. Авыл кое бер семьяның личный оформленный коесы. Ул куйган коеның бер ягына бер савыт, күз алдына китердегезме? Менә бер чиләк тора, мәсәлән, тора 10 литрлы чиләк. Ә кырында тора 2 литрлы чиләк. Һәм хуҗа утыра менә болай. Су эчәсең киләме? 10 литрлы чиләкне тутырам, син монда 2 литрлы чиләккә ипи тутыр. Бодай тутыр, арпа тутыр, мин сиңа су бирәм. Проблемамы? Проблема каян җиткерергә? Су кирәк. Һәр пәйгамбәребез килеп төште Мәдинәгә. Нужно решать социальный вопрос. Авылда су юк. Пәйгамбәребез хуҗасына килде. Коеның хуҗасына килде. Рум коесы иде. Коелар бар иде, аларның сулары әз яки эчергә яраксыз иде. Ул суны эчергә ярамый иде. Ул юынырга гына ярый. Ә эчә торган сулар бик әз булды. Килде нигә? Собственникка. 100% акция монда. Шуннан соң әйтә. Әйдә, ди, мин синнән коены сатып алам, ди. Пәйгамбәребез әйтә. Теге кое хуҗасы әйтә, күпмегә, ди? Җәннәт бәясенә, ди. Син миңа коены бирәсең, ди. Аллаһ сиңа җәннәт бирә, ди. Бәясе әйбәтме? Аңлаган кешегә бик әйбәт. Ләкин теге кеше әйтә, Эй Аллаһның илчесе, ди, минем семьямның, ди, бүтән бер доходы да юк, ди. Безнең бөтен прибыль шушы кое, ди. Мин ризалаша алмыйм, ди. Отказ бирде. Ә коены алырга кирәк. Ә кырда кем басып тора? Госман. Госман ибн Гаффан. Ул бит бәяне ишетте, бизнесмен. Җәннәт. Шуннан соң пәйгамбәребезгә әйтә, Я Расулалла, ә мин сиңа бу коены бүләк итсәм, сатсам, ди, бәясе шул укмы, ди? Нинди бәя иде әле? Җәннәт. Җәннәт. Коены сатып ал, син җәннәткә керәсең. Сиңа билет бирәләр, исән чакта. Пәйгамбәребез әйтә, сиңа да шул ук бәя, ди. Госман кайтып китте өенә. Бер капчык акча алып килде. Бер капчык серебряный монеталар, дирхам тулган. Акча алып килде. Бәясен сорамады да теге кешедән. Күпмегә сатасың да димәде. Бер капчык алып килде дә, менә болай иттереп теге хуҗаның каршысына болгады. Менә шулай ба капчык килеп төште. Тегенең ул хәтле акча күргәне юк, ул сатулашмый да. Аңа җитә бу акча. Коесын бирде. Пәйгамбәребезгә килде дә әйтте, коены ал ди. Частный кое халык коесына әйләнде. Перекупили, шулаймы? Пәйгамбәребез беләсезме шушы Госманны ничек яратты? Аның халыкка хезмәт иткән өчен. Мөселманнарга файда китергән өчен. Пәйгамбәребез аңа акча белән түләп кайтармады. Аңа пәйгамбәрнең акчасы кирәкми иде. Нинди иң кадерле бүләген бирде? Ә? Кем белә? Кычкырыбрак. Яраткан кызын бирде. Госманга яраткан кызын бирде. Карагыз, нинди кадерле бүләк. Бу рәхмәтме? Ничек рәхмәт булмасын? Бу зур рәхмәт. Ничәдер ел яшәгәннән соң кызы вафат булды. Пәйгамбәребез икенче кызын бирде. Карагыз, икенче кызын бирде кияүгә. Ни өчен Госману Зиннурайн дип әйтәләр имамнары? Ике нур хуҗасы дигән сүз. Ике нур пәйгамбәребезнең ике кызы. Ләкин язмыштан юк узмыш. Ничәдер елдан соң икенче кызы авырып китте. Сугыш иде, мобилизация иде. Ирләр сугышка җыеналар. Пәйгамбәребез килде кызының хәлен белергә, карады да, кызы яшәрлек түгел. Күрә. Шуннан соң Госманга әйтә, җыенма, ди. Кольчугаларыңны сал, ди. Ничек инде, ди, мин чыгам сугышка, ди. Юк, ди. Кызым белән каласың син, ди. Сугыш калмады. Чөнки әти кайта алмады җеназага. Пәйгамбәребез чыгып китте сугышка. Сугыш вакытында кыз үлде, Госман аны җирләде. Пәйгамбәр кайта сугыштан, ашыга кайда Госманның хәлен белергә. Кияүнең хәлен белергә кайта. Карагыз, пәйгамбәрнең кызы үлгән. Кияүгә килә. Госман янына утыра. Госман елый. Китте ди. Шуннан соң, карагыз, нинди җылы сүз әйтә. Госман ди. Аллаһ белән ант итеп әйтәм, тагын кызым булса, сиңа гына бирер идем ди. Тагын кызым булса ди, мин аны сиңа гына бирер идем ди. Карагыз. Бу аның рәхмәтеме? Дингә, халыкка, шәһәргә, авылга хезмәт иткән кешеләр өчен пәйгамбәр шундый рәхмәтле. Әбу Бәкргә ничек рәхмәтле булды? Гомәргә ничек рәхмәтле булды? Субханалла. Субханалла, менә шуңа күрә бу безнең динебез, җәмәгать. Футболны ярамый бер якка гына уйнарга. Әнә авыл бая исәнләшеп китте инде, абзый мондамы? Мин теге гайбәт сөйләмим. Авыл хуҗасы килгән иде. Ә, монда име абзый? Ә, монда икән. О, артта гына утыра. Обычно начальство алда утыра инде. Әй, Алла рәхмәт яусын. Әнә авыл хуҗа, не, авыл начальствосы. Эшләсен шулар. Шулар карасын. Алай ярамый. Путин килеп Мәскәүдән сезнең авылны карамаячак. Ул аның эше түгел ул. Или анда берәр нәрсә булса, дәүләт гаепле, хөкүмәт гаепле. Әнә чыгыгыз күрше регионнарга. Күрерсез анда кем нәрсә гаепле. Әйе. Бүген Кукмара авылларында булган хәлләрне бүген без, юк, мин сүз дә әйтмим, булдыклык монда халыкның да үзенеке. Халык ялкау булса, бер нәрсә эшләмәсә, мондый булдыклылык булмый. Глава да килеп кенә хәл итә алмый. Ләкин чыгагыз районнарга, регионнарга, вагаз белән йөрергә туры килә бит. Кайбер авылларга минем даже шундый хәлләр булды. Хәзрәт, машинаңны объезднойда калдыр, ха, Нива белән чыгып алабыз дип, Нивалар белән дә чыгып алдылар. Трактор белән чыгып алганнары булмады инде, но Нивалар белән чыгып алганнары булды. Әле бүген ничәнче гасырда яшәп. Менә шуңа күрә булды, вагазләргә бардык. Ну, ансы безнең регионда түгел, читтәрәк инде. Таш күмер ягып яталар. Таш күмер ягып яталар. Ну, Кемероволарда йөрдек инде менә вагаз белән. Шуңа күрә, җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, без воротага икесенә дә кирәк. Бездән дә рәхмәт булырга тиеш. Бездән дә җылы сүз булырга тиеш. Бездән дә дога булырга тиеш. Каядыр кемдер кайтып, авылга ярдәм итеп, аның әнисе исән икән, бар да әнисенә әйт. Кара менә улың өчен Алланың рәхмәте яусын сиңа дип. Әнисенең күңеле булсын, әтисенең, ул бит әти-әни гел баласына карый, шулай бит инде. Менә шуңа күрә кеше сүгеп яту җиңел ул. Әйе, ләкин без авыл белән бергә, бөтенебез бер яссылыкта хезмәт итәргә тиеш. Шуңа күрә менә садаканың 5 дәрәҗәсе. Әйе, без аларга, ну, мысына кермәскә иде инде ничек тә булса. Зыяның тимәсә, рәхмәт инде сиңа дип. Ләкин менә изгелекне кылырга кирәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сезгә бердәмлек бирсен, татулык бирсен, бер-берегезне хөрмәт итеп, бер-берегезгә рәхмәтле булып, ярдәм итеп яшәргә Раббым насыйп итсен, иншалла. Әлхәмдүлилләһ, инде менә нурлы хәзрәтегез, иншалла, Аллаһ Тәгалә инде әле бераз гына авырып торам диде, иншалла, Аллаһ Тәгалә көч-куәт бирсен, иншалла. Әлхәмдүлилләһ, матур итеп яшәргә язсын инде. Һәм инде үзегезнең менә Казанда булган, ләкин сезнең егетләрегезне Аллаһ Тәгалә шулай һаман-һаман ешрак кайтарып, иншалла, күңелләренә салып, чөнки күңелеңдә булмаса, ул авылыңа хезмәт итә алмыйсың аны. Әле менә Илнар әфәндегә дә әйтеп киттем, мин былай карасаң инде Сарманда да 15 яшьтә чыгып киткән идем. Аннан кайттым инде 5 елга имам булып эшләргә. Ләкин 12 ел хезмәт иттем, ләкин мәйтәм, мин Сарманны сагынган кебек, мәсәлән, Түбән Каманы сагына алмыйм. Бары туган җирең, менә син су кереп үскән әрәмәләр, син чабып йөргән анда тыкрыклар, ул менә ул йөрәктә инде ул, йөрәктә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә шушыны йөрәгеңә салмаса, туган авылыңа карата мәхәббәт, шушы хезмәтне бирмәсә, Аллаһ бирмәсә, аны беркем дә бирә алмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә инде сезгә исәнлегегезне бирсен, тырышлыгыгызны бирсен, иншалла. Тагын да зур мөмкинлекләр белән үзегезгә, республикабызга хезмәт итәргә, чөнки хезмәтегез авылда гына түгел, республикада әле бит, кем әйтмешли, авылга хезмәт итүдән тыш основной эш бар бит әле тагын. Әйе, шуның кебек, шушы оешмада да җиңел вакытлар түгел, шулай бит инде, менә егетләребезгә исән-сау кайтырга язсын инде. Сезнең авылдан да киткән җегетләр бардыр, шулай бит инде. Кызганыч, кайбер егетләрне кайтаралар дадыр инде, бер нәрсә эшләп булмый. Үзем дә менә ничә җегет белән связьдә торам, телеграмнан, нидән язышабыз инде. Конечно, Алла ярдәм бирсен инде. Мин үзем соңгы айларда җылы мунчага, ләүкәгә кереп утырсам да, шул җегетләр искә төшә минем нишләптер. Белмим, сезнең ничектер? Әйе, мәйтәм, алар анда каядыр хәзер салкында бит инде, кемдер окопта ята, кемдер әле бер җегет җибәрде окоптан фотографияләрен инде. Мин ләүкәгә менеп утырсам да, нишләптер минем шулар, шул җегетләр искә төшә инде. Ул бит инде минем улларым кебек алар. Миңа менә 44 тула, Алла бирсә, минем малайларга 20 яшь, 20 яшь. Алар бит инде шунда. Шулай бит, менә шуңа күрә Аллаһ ярдәм бирсен инде. Тизрәк шушы сугышлар, патшалар утырып, килешеп, иншалла инде егетләребез исән-сау кайтсалар иде инде. Кайтсалар иде, яраланганнар төзәлсәләр иде. Инде кемнәр кайтып, гаиләләре ятим калса, хатыннары тол калса, без бөтенебез аларга ярдәм итәргә тиеш. Бер кашан да уйламагыз, менә әтиләре сугышта үлде, әнә дәүләт аларга бирә, дәүләт карый. Дәүләттән көтмичә без беренче аларга ярдәм итәргә тиеш. Без иң беренче. Исламда әтисе үлгән семья ул ятим гаилә. Әнисе районның самый крутой бизнесмены булса да, бизнес-вумены булса да, әнисе балаларын үлеп яратса да, балаларын өф итмичә, өф итмәгән җиргә утыртмаса да әни, әти үлгән икән, ул балалар ятим. Ул баланың башын сыйпау да садака. Шуңа күрә без аларга ярдәм итәргә тиеш. Иншалла, менә хәзрәт белән сөйләштек. Бүген районда безнең булачак инде зур дәрес. Иншалла, без бүген ятимнәр турында сөйләшәчәкбез, чөнки әтисез калган, әтиләре үлгән балаларны, аларга ярдәм итү, аларның хакларын яклау, аларның язмышларын кайгырту ул безнең эшебез. Безнең эшебез, менә әлхәмдүлилләһ, берничә ел элек, шуның белән бетерәм сүземне, берничә ел элек, мин моны мактаныр өчен әйтмим. Әгәр теләсәгез, мин моны тәкъдим, не, коммерческое предложение. Илнар әфәнде, сезгә дә, егетләребезгә дә, менә берничә ел элек шулай хәзрәтләр, җегетләр белән җыелышып, шулай ятимнәргә йортлар салып караган идек, Аллаһ Тәгалә ярдәмен бирде. Менә шуңа күрә бүген дә без әзер районнарга чыгабыз. Бүген менә Кукмарада да ул мәсьәләне сөйләшәчәкбез әле. Каядыр авылда хәзрәтләргә йорт салу, каядыр ятимнәргә йорт салу. Менә Аллаһның рәхмәте, ул аларның ризыгы. Әйе, әгәр дә син, мәсәлән, иске йортта яшәп яткан бер үзе өч баласын анда тарткан әнине, менә шуларга килеп өйләрен яңарта алсаң, мәсәлән, шәһәрдә бер бүлмәле квартирда өч бала белән яшәп ята, әтиләр үлгән, мәсәлән, шушы бер бүлмәледән чыгарып, аларны ике бүлмәлегә кертә алсаң яки тагын да яхшырак шартларга, бу синең гомерлек сиңа савап китерә торган, гомерлек сиңа бәрәкәт китерә торган бу изге гамәл. Ятимнәргә ярдәм итү бу иң хәерле садакаларның берсе. Пәйгамбәребез вакытында булган сахабәләр, аларның семейный закон булган. Менә һәрбер кешенең өендә закон бар бит инде, правила, не, гаилә законнары. Мәсәлән, кичке ашта, ужинда, өстәл артында обязательно бер ятим утырырга тиеш булган. Мәсәлән, әти кайта эштән, әни ашарга әзерләгән, хәзер балалар ашарга утыралар. Балалар беләләр, теге күрше малай кермәсә, әти ашамаячак. Һәм ашар алдыннан инде малайлар чыгып, теге күрше малаен эзләп таба торган булганнар. И алып кереп утырта, әти кайта хәзер, әйдә тиз бул кер дип. Тегенең әтисе юк бит. Ятим. Шуннан соң теге ятим кереп утыргач, әти кайтып, кулларын юып, өстәл артына утыра да, аһа, ятим утырамы? Утыра. Әйдәгез ашыйбыз. Аларның казаныннан обязательно ятим ашарга тиеш булган. Ни өчен? Чөнки синең ризыгыңнан ятимнең өлеше булса, синең бөтен семьяңа, синең бөтен тормышыңа бәрәкәт килә. Менә шуларның берсе Гомар ибн Хаттабның улы Габдулла. Бер вакыт шулай кайткан, сорый, ә кая теге күрше ятим? Таба алмадык ди. Малай бит инде, малай шалай. Каядыр чабып йөри, 7 гасыр телефон юк бит инде утырырга. Әйе, юк, таба алмадык ди. Шуннан соң көтә-көтә теге җегет юк, малай бит инде, оныткандыр инде, шулай бит, уйнап йөридер, каядыр чабып йөридер. Шуннан соң, яра, әйдәгез ашыйбыз ди. Ятимсез. Закон, закон исключение булды инде. Яра. Ашап кына бетердек ди. Теге җегет килеп керде, мине эзләгән идегезме дип ди. Теге ятим. Шуннан соң сикереп торды да ди, Абдулла утыртты ди. Тиз генә чыгып хатынына әйтте ди, каян да нәрсәләрең бар, аерым пешерә әйдә дип әйтте ди. Һәм аңа ди солы боткасы пешерде ди. Ул җәмәгать бүгенге замандагы солы боткасын алмагыз инде. Без аны бүген завтракта сливочный май белән генә баш ташыйбыздыр. Шулай бит, ботка кеше көне төн ашамый. Элек ул төп ризык булган. Шуңа күрә нәрсә чыгарып куйдык ди каршына солы боткасы. Һәм Габдулла әйтте ди, теге балны да пешерегез әле дип әйтте ди. Бал инде ул теге әбиләрнең сандык төбендә ята торган, гаеттә генә чыгара торган инде. Шул балны чыгарып куйды ди. Шуннан соң теге ятимгә әйтте ди, бер бала чага бит, миңа нәрсә аңлатасың? Юк. Абдулла ибн Гомар әйтте ди, Аллаһ белән ант итеп әйтәм, сине өлешсез калдырмадым дип әйтте ди. Һәм кем бу вакыйганы сөйләгән, Хасанул Басри дигән табигыйн, ул әйтә, валлаһи ди, Габдулла ди, бер кайчан да ятимнәрне өлешсез калдырмады ди. Менә шуңа күрә исән-сау кайтсыннар инде, балалар ятим калмасын, хатыннар тол калмасын, әниләр улсыз калмасын. Аллаһ Тәгалә исән-сау кайтарсын инде. Ләкин кемнәрнеңдер гаиләләре шул хәлдә калган икән, без бөтен эшен ташлап аларга ярдәмгә, аларга изгелек кылырга тырышырга тиеш иншалла. Менә шул вакытта Аллаһ безгә бәрәкәт бирә, шул вакытта Аллаһ безгә үзенең ярдәмен бирә иншалла.